как течет, вон черный все протекает. Суфия Галимова бу йортта 17 ел яши, яңгыр яуган сайын түшәмнән су үтәде. Берничә тапкыр идарәче оешмага мөрәҗәгать иткән. Алар килеп тикшергән, әмма түбә асты кыры, матчасы сынган дип киттеләр. Төзәтергә килгән кеше юк ди. Когда дождик, вообще прям кошмар. Яңгыр яуганда су түшәмнән ага. Ул матчаны мин төзәтергә тиешмени? Инде малаем астма белән авырый башлады. Махсус аппараттан башка яши алмый, идарәче оешма берни дә эшләми. Когда это образилась, как она называется, шишка или пузо, то есть она уже скоро рухнет. Веткам Теофилиста түшәм ишелер дип курка, су тырбасы үтә торган урын күгәреп беткән, кеше башына төшәр кебек ди. Ә монда балалар да, өлкәннәр дә яши. Кайсы гына якка карасаң да, диварлар җимерек, бөтен җир күгәрек белән капланган. Ул идарәче оешмага һәм шәһәрнең торак инспекциясенә мөрәҗәгать итеп караган. Файдасы булмагач, үз кеше белән аш-су бүлмәсен төзекләндергән, бәдрәфкә унитаз алып куйган. Здесь в общем плане я насчитал 8 местах, кто течет. Монда коридорда гына 8 урында су ага. Аш бүлмәсенә кешеләр акча җыеп ремонт ясадык. Әмма без идарәче оешма эшен башкарырга тиеш түгел. Әлеге котта 21 бүлмә бар. Аларның барысы да менә шушындый бер юлны бүлмәсе каралган, әмма кран берәү генә. Бәдрәфтә бөтенләй су юк диләр. Шуңа күрә үзләре белән шушылай чиләкләп су ташырга мәҗбүрләр. 2004 елда бу йортта капиталь ремонт булган, әмма сыйфатсыз эшләнде диләр. Шуннан соң түбәдән су ага башлаган. Без җавап эзләп идарәче оешмага мөрәҗәгать иттек. Алар монда яшәүчеләрнең кайберләре бүлмәләренә үзләре су керткән, гомуми канализация тырбаларына тоташтырганнар. Бу хокук бозу булып санала. Йорт проектына туры килми диләр. Чөнки бинаны төзегәндә тырбалар бу кадәр басымга исәпләнмәгән була. Үз белдекләре белән инженер шелтәрләренә тоташтырганга, җиһазларны соклап тотмаганга күрә төрле проблемалар килеп чыга. Коридорларда гына түгел, бүлмәләрдә дә юеш. Бу йортта бик еш канализация тыгыла. Шуңа подвалны су баса. Водоканал хезмәткәрләре айга 2 тапкыр килеп суыртты. Әгәр кешеләр капиталь ремонт ясауны телиләр икән, фатир хуҗалары җыелыш уздырырга тиеш. Соңыннан протоколны идарәче оешмага тапшырырга кирәк. Аның нигезендә без йортны чираттан алда ремонтлау мәсьәләсен карыйбыз. Бу йорт 1953 елда тулай торак итеп төзелгән. 2006 елга кадәр район карамагында була. Соңыннан аны күп фатирлы итеп үзгәртәләр. Мәскәү районы идарәче оешмасына карый. Алар бу йортны төзекләндереп карап торырга тиеш. Дәүләт торак инспекциясендә капиталь ремонт 2043 елга гына билгеләнгән дип хәбәр иттеләр. Моның өчен йорт хисабында 20 миллион сум акча булырга тиеш. Әлегә 1 миллион гына җыелган. Чөнки монда фатирлар әз. Күпчелек социаль найм буенча яши, алар капремонт фондына түләми. Чулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.